Здравствуйте! Исәнмесез? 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 Добро пожаловать, дорогие гости! Рәхим итегез, хуш килдегез, кадерле кунаклар. Рәхим итегез, хуш килдегез, кадерле кунаклар. Рәхим итегез, хуш килдегез, кадерле кунаклар. К нам приехали гости. Безгә кунаклар килде. Безгә кунаклар килде. Безгә кунаклар килде. Безгә кунаклар килде. Доброе утро, добрый день, добрый вечер. Хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич. Хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич. Хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич. Будем знакомы, моя фамилия Хайруллин. Таныш булыйк, фамилиям Хайруллин. Танышыйк, фамилиям Хайруллин. Таныш булыйк, фамилиям Хайруллин. Разрешите представить вам моего товарища, спутника. Сезне иптәшем, юлдашым белән таныштырырга рөхсәт итегез. Сезне иптәшем белән таныштырырга рөхсәт итегез. Сезне юлдашым белән таныштырырга рөхсәт итегез. Рады с вами познакомиться. Сезнең белән танышуыбызга шатбыз. Сезнең белән танышуыбызга шатбыз. Сезнең белән танышуыбызга шатбыз. Сезнең белән танышуыбызга шатбыз. Познакомьтесь, это моя семья, моя жена, мой муж, наши дети. Таныш булыгыз. Бу минем гаиләм, хатыным, ирем, балаларыбыз. Таныш булыгыз. Бу минем гаиләм, хатыным, ирем, балаларыбыз. Как ваши дела? Эшләрегез ничек? Эшләрегез ничек? Эшләрегез ничек? Эшләрегез ничек?